Хәтерлисең микән, менә шушындый матур капка төпләрендә таңнар аттырадыр бит. Эй, син гөрләтеп гармуныңда уйныйдыр ең, баяныңда уйныйдыр ең, әйме. Ә менә мин шул вакытта сиңа гашыйк булдым бит. Ә мин дә бит сиңа гашыйк булдым. Кайчан? Яшь чакта. Шулайдыр инде. Әй, әйдә әле, яшь чакларны искә төшереп бер баяныңда уйнап җибәр әле. Шулай да иркәм гел истә, алыштырмам сине ятларга. Сине дисеңме? Гафу! Эх, малай! Сол кадәр менә пар күгәрченнәр кебек гөрләшеп утырасыз. Эй, артыгыздан карап, сокланып тордым. Рәхәт бит, менә рәхәт. Үзе бер җәннәт бит менә монда синең капка төбеңдә. Конечно инде, әлбәттә, рәхәт, күңелле. Менә шулай капка төбендә Катарина белән Иван утыралар икән. Иван әйтә икән, Катарина, хәтерлисеңме? Синең белән капка төбендә утырганда шундый айлар түгәрәк була торган. Хәтерлим, Иван, хәтерлим. Хәтерлисеңме, Катарина? Синең белән йолдызлар саный торган. Хәтерлим, Иван, хәтерлим. Катарина, хәтерлисеңме? Син бит миңа чаклы теге Габдрахман белән үбешкәнең. Юк, ансын хәтерләмим дип әйтә. Хәтерләп кенә карасын. Шуңа бик шат, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле милләттәшләр, бүген Камил Җәвиттә капка төбендә талантлы, уңган булган Чирмешән районының талантлы яшьләре, талантлы егетләре. Ах, таныштырып китим әле. Шәп гармунчы, яхшы егет, талантлы егет, яхшы ир. Ир шәп. Шәпме? Шәп. Ярар. Тырышабыз Илдар инде. Бассаров һәм аның хәләл җефете, бер туган хатыны Газиз хатыны. Эльмира Газиз, Әй, әй, әй. Газизләрдән Газиз Эльмира Бассарова. Илдар, мин беләм, син инде туктый белмисең инде, туктатмасаң, сугып куймасаң, шуңа күрә синең тормозың Ә син шушында. шулай сукалый миңа, ә? Сукалый, бу ягың әле синең мозоль чыгачак. Карале, Эльмира, бәгърем, чакырыйк әле кунакларны, чакырыйк әле. капка төбе буш тормасын әле. Бүген бит Шулай шул. шундый кунакларыбыз Чакырыйк әле. килгән. Тарт гармуныңны! Әйдә типтереп. Аса! Кемне чакырабыз? Менә хәзер Чирмешәннең иң моңлы җырчысын булган хатын. Шул кадәр менә, беләсезме, чибәр Әлфия Закирова! Әлфия Закирова! Исәнмесез! Әйдә! Бир, бир, әйдә! Аса! Исәнме, Җәвит! Исәнмесез! Син дә Башкортстаннан, мин дә Башкортстаннан. Рәхмәт сиңа, якташым! Капка төбенә чакырдың бүген. А то бу мишәрләр алып килмәйдер мине бүген. Монда капка төбенә. Мишәрләр әйбәт кешеләр алар. Мишәрләр яхшы. Менә килеп эләктем дә 20 ел яшим хәзер Менә шул бүген мишәрләр. әгәр дә мишәрләр турында насар сүз әйтсәң, син бүген моннан кайта алмыйсың. Алла сакласын, Алла сакласын. Әлфия ханым, Мишәрләр яхшы. бик шат, кайсы районнан? Туймазы. О, Туймазинская, Әлфия Закировская. Зур рәхмәт. Әйе. Менә бит инде ни, әле күптән түгел генә 16 апрельдә без монда Казанда гөрләтеп Чирмешән якташлыгының 30 еллыгын билгеләп үттек. Дөнья хәтле кеше килде. Менә шушы бәйрәмгә махсус ясалган тәлинкәбезне алып килдем сезгә бүләккә. Крышкасын Ачып кара, әле менә шулай гына күрсәтәйек, монда Чирмешән күренешләре белән бик матур тәлинкә. Беләм, Чирмешән ул хәзер элекке Чирмешән түгел, анда барсаң адашасың, анда төзеклек, анда матурлык. Әйтеп торам, уңган булган егетләрнең, кызларның иң яраткан яшәү урыны. Искиткеч, искиткеч. Рәхмәт, Әлфия ханым. Салып куям. Әйе. Эх, рәхим ит. Утыр. Менә, Эльмира, гомер буе бүләк яраттым. Бүләк. Әй, бүләк яраттым. Син дә яратасыңмы бүләк? Вообще, бүләк итәргә дә яратам, алырга да яратам. Үзем бүләк, үзем генә бүләк. Миңа башка бүләк кирәкми. О, егетләрнең берсе асылларның, асылларның асылы. Чакырыйк әле. Чибәр егет, йөзе белән, менә шул кадәр матур сүзе белән, моңы белән туендырып тора торган егетебез әйме. Айнур. Бүтән кызларның гашыйк итеп башларын әйләндергән. Әй, Айнур Галләмов. Айнур Галләмов аса. Әле бил. Җырчымыз мин биш түгел. Берне җырлыйм әле баштан. Нинди җырчы? Алма бит ул, алма бит ул, алма бит ул түгәрәк, шул түгәрәк эшләрендә яшик дуслар бергәләп. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Менә хәзер бисәң килә. Күптән күрешкән егетең синең белән. Эх, менә кая күрешергә насыйп булган. Мин сине Чирмешәндә күрдем. Әйе. Урамда. Син мине танымадың. Юк, таныдым, таныдым. Таныдыңмы ни? Әйе, мин юбилейгә әзерләнәм. Син концерттан соң чыгып бара идең. Әйе. Айнур, бик зур рәхмәт апаем. Капка төбендә күрүебезгә чиксез шат. Синең турыда легендалар йөри. Яхшы, талантлы, уңган, булган егетләр шундый булырга тиеш. Ә инде кызлар колагына әйтәм, пока өйләнмәгән. Пока. Пока. Күп калмады. Туйыңа чакырсын, ябы. Утыр. Ярар, рәхмәт. Рәхмәт. Эльмира, кара син, Илдар кырыннан әзрәк читкәрәк кит инде. Киләсең дә утырасың, киләсең дә утырасың. Җибәрә, җибәрә, Эшеңне җибәрә. онытма. Мишәрләр бит алар тотып торалар. Кемдер килә? Әйе, килә. Кем ул? Менә ул кыз турында, хатын турында, ханым турында бик күп сөйләргә була әмма үзе уңган, үзе булган. 4 бала әнисе. Без тагын кул чабып алыйк әле. Әйдәгез, Чирмешәннең иң булган килене, иң чибәр килене ул менә. Менә дигән җегеткә кияүгә чыкты Хәлилгә, әйме? Әйтмәсәм Хәлил үпкәләр инде аннан соң. Әйе, бу безнең Тәския Каримова. Хәлил белән Хәлия Бану кебек яшиләр. Тәския Каримова! Тәския! Хәерле кичләр, Җәвит абый. Исән сау гына яшәп ятасызмы? Әлхәмдүлилләһ, сезнең хәер догада, сезнең хәер фатихада, хәлләр изге, тегеләре бездә туруттан дүрт, җырдан биш түзеп чыдап булмый. Сине күргәч бетте хәл. Җәвит абый, элек-электән бит татар халкында кунакка чакырга шай күстәнәч белән килү гадәте булган. Менә без дә сезгә Чирмешән районыннан җитәкчеләребездән күстәнәч алып килдек. Бик тәмләп чәй эчәрсез. Рәхим итеп алыгыз. Тәския, зур итеп рәхмәт. 4 бала әнисе. Хәлил белән матур итеп гомер кичерәсез. Мин инде бу кәрзинне кулыңда күргәч, мин әйтәм, расхутланып үзенең барлы юклы акчасына алдым икән әллә дип курыккан идем. Район, район биреп җибәрде. Зур итеп рәхмәт район җитәкчеләренә. Һәр вакытта да менә килгән чакта шулай бүләк белән килегез. Без яратабыз. Тәския, күренеп тора, уңган булган. Менә шундый кеше генә шулай төз, матур, бер артык җирең юк, бер матур бию. Җәвит абый икәү бийсәк кенә. Өчәү биибез. Аса! Хәлил көнләшә. Хәлил көнләшә. Эх, вакытында туктарга кирәк. Әйе, әйе. Илдар, ана бит кунакның да менә вакытында килеп иртәрәк кайтып киткәне иң әйбәте. Кем анда бар? А, бу җегетне. Менә шәп кием белән әйдә чакырыйк әле, менә бу җегетне әйме. Ул үзе баһадирдай шундый җегет әйме, нык егет, көрәшче. Ул үзе көрәшче, үзе уңган, үзе булган, үзе моңлы җырчыбыз безнең Разиф Гирфанов? Гирфанов! О, Разиф, шушымыни? Әйе! Разиф. Разиф Гирфанов. Хәерле кичләр, исәнмесез. Хәл, ой, кысма! Разиф, карале, мин бит сине күрергә хыялланып, синең турыда бит шулай ук легендалар йөри. Син бит Чирмешәннең данлы егетләреннән берсе. Әйе. Ә, Разиф, ничек син капка төбенә килергә булдың, әйт әле? Каян вакыт таптың? Сабантуйга әзерләнмисең син. Чакырдылар, килдем инде, вакыт таптым сезнең өчен. Ай, рәхмәт, ай, рәхмәт. Нәрсә, бии беләме? Биетәме нәрсә тик тора? Давай, асса! Разиф, булды. Көрәшчеләрнең аның биюе дә башкачарак. Алкышларсың аны инде. Разиф, рәхмәт. Рәхмәт. Утырып садись. Хәзер әймә чакырачак кыз турында шулай ук Чирмешән, төп Чирмешән кызы. Чирмешәннең тәмле, татлы суларын эчеп, шундый чибәр булып үскән кызыбыз Ралия Бадретдинованы чакырыйк әле әйдәгез. Ралия Бадретдинова! Ай-яй! Кулыңда дигән булып тора. Сез гына да беләбез. Ралия, мин әйтәм, кем сызгыра икән? Үзе сызгыра икән, сызгыра әле. Бик күп сызгырма, а то акча булмый. Ярар. Ул бит безнең өйдә түгел. Безнекендә булмаса да ярыймы? Ул бит сызгырмам. Ралия Бадретдинова, зур итеп рәхмәт, сине капка төбендә КВН, күрдек. былтыргы КВНдан бирле бик күргем килеп тора иде. Әйе. Әйе, КВНга барган идек сезгә. Эй, шатландык сез жюрида Мине дә утырганга. сине күрәсе килә иде. Килә идеме? Менә шулай кайчан кочаклашып торырмын дип хыялланадыр инде, Яра. сине күрдем сәхнәдә. И Аллага шөкер, теләгебезгә ирештек бит. Ирең бармы? Әлхәмдүлилләһ, шөкер, шифонер, әлхәмдүлилләһ. А, юк, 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 кочаклашмадык, без кочаклашмадык. Ралия, Ул түнгән инде. утыр, рәхмәт. Эх. Эльмирочка, сүз сиңа. Менә хәзер чыгачак кыз турында инде Чирмешәннең шулай ук чибәр, уңган булган кызы дип әйтәсе килә. Һәм менә китап җене кергән, кагылган, әйме 40 ел буе, 40 ел буе китапханәче булып эшләүче шундый чибәр кызыбыз Әлфия Сөләйманованы чакырыйк әле әйдәгез әле. Әлфия Сөләйманова! Бәктәч! Эшсезләр җыелып та беткәннәр, әстәгъфирулла, соңга калдым дип, бөтен авылыбыз белән менә шушы ураманы бора-бора арып беттек, җәюткә соңга калабыз дип. Алыгыз әле менә шушыны рәхим итеп. Шушы ураманы урый-урый. Әллә нинди урау юллардан кәмил җәвиткә килеп җиттегез. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Ралия ханым, үзең урадыңмы? Әлфия ханым, үзең урадыңмы? Үзем, үзем. Мондый нәрсәләрне үзебез урыйбыз без. Рәхмәт. Бишәрләр бит алар әллә нәрсәләрне дә урыйлар. Чорныйлар да, урыйлар да. Син аны миңа карап сөйләмә, аны. Башкортстан килененә карап Юк, сөйлә. юк, юк, ул белә инде аны, белә, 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 белә. Өйрәттек, өйрәттек, без аны өйрәттек, өйрәттек. Аллага шөкер, бөтен нәрсәне белә. Бөтен мишәр бездән яхшырак сөйләшә хәзер. Катырак урыйм. Әйе, бездән яхшырак сөйләшә мишәрчә. Әлфия, зур итеп рәхмәт. Менә уңган булган кешеләрнең, әйт әле, менә шуны пешергәндә уңдымы? Аллага Камыр шөкер. вакытында кабардымы? Секунд эчендә. Димәк- Ярты сәгать эчендә ясадым мин моны. Ярты сәгать эчендә? Әйе, ярты сәгать Аты синең эчендә. заказлар тиз үтәләр икән. Әйе. Мин ни өчен сорыйм? Менә туйга, я булмаса берәрсенең туган көненә пешергән вакытта сыныйлар бит. Әйе, Уңса, дөрес. Тиз пешсә, камыр вакытында кабарса, Дөрес. димәк, ат бу әйбәт кеше икән Бик диләр. әйбәт, бик Әйбәт әйбәт, булдымы? бик әйбәт, бик Әйе, әйбәт. Ишелмәде дә даже, ишелмәде дә. Әйе, Бүтән чакта кайвакыт ишелгәли бит инде ул. Әйе, Начар кешегә булса. Мин үземнең әйбәт кеше икәнне белә торыйм болай. Әлфия. Без дә беләбез. Без дә беләбез. Рәхмәт сиңа, яме. Без дә беләбез. Рәхмәт. Рәхмәт яусын сезгә, рәхмәт яусын чакырган өчен. Утыр. Куярак утырыйм. Утыр ана, гармунчы кырына. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, зур итеп рәхмәт. Күчтәнәчләрдән башладыгыз. Бу инде теге ришвәт, взятка биреп куйдыгыз. Тапшыру яхшы булырга тиеш, вакыт озынрак булырга тиеш дигәнне аңлата торгандыр. Шуңа күрә рәхәтләнеп, үзебезчә матур итеп утырыйк әле. Хәзер яме бер минут. Мәзәкләргә күчәбез әкрен генә, мәзәкләргә. Теге ир белән хатын талашканнар да ир әйтә икән бит. Бүген хатын белән талаштык. Үзем турында шул кадәр күп мәгълүмат белдем. Бигрәк начар кеше белән тора икән минем хатын дип әйтәм. Андый хәлләр буламы? Була, була, теге ир белән хатын дигәннән шулай ук бер ир кеше үзенең дусты янына барган да, дусты әрмән булган бит инде. Эй, менә нигә соң менә әрмәннәрне ярата менә безнең хатыннар, шул кадәр яраталар ди. Менә нинди серегез бар соң сезнең, әйтәгез әле дигәч, соң белмим инде, серебез алай юк инде. Менә хатыныңның колакларына берәр матур әйберләр пышылдыйсыңмы, матур сүзләр белән иркәлисеңме соң? Кит инде, дөрес аңламас. Менә кайтып матур сүзләр белән иркәләп кара. Әзрәк массажлар ясаштырып кара дигәч, кайтканда бу хатыны янына килгәндә, эй, сыйпаштыргалый икән, эй, матур сүзләр сөйли икән. Хатыны карап-карап торганда, кара, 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 кара. Нәкъ әрмән кебек кыландыр, әй, дип әйтә. Сорайлар ди, ну ничек яшәйсез инде дип әйтәләр ди, бер ир белән хатынга бик яхшы яшәйбез дип әйтә ди. Күгәрченнәр кебек гөрләшәбез, гөрләшәбез, шундый тату яшәйбез. Тәрәзәдән түберебез чыгып оча дип әйтә ди, түберебез чыгып оча дип әйтә ди. Шуның кебек инде. Менә бүген мишәрләр турында да сөйләнде бит инде, әйме? Мишәр, мишәр халык, менә мин дә мишәрдә 25 ел Аллага шөкер, шөкердәшеп яшәп ятабыз. Мин мишәрдән дә болайрак булып беттем инде, әйме? Шулай автобуста бер әби бара икән. Эй, җылы икән, эй, җылы икән инде. Шул кадәр инде җылы икән. Үксеп, үксеп. Янынарак килеп утырган инде ханым сорый, берәр кайгың бармы әллә, әби? Нигә җылыйсың соң дигәч, эй, балам, балам, кызым кияүгә чыга ди икән, тагын кычкырыбрак җылап җибәрә икән. Соң инде әби шатланырга кирәк, балаң бит ярлы булган, парлы булган, шатланып, сөенеп бар дигәч, эй, балам, сөенер идем дә, эй, диде икән, тагын җылап җибәрә икән. Шуннан соң инде теге хатын, әллә урыска чыгамы дип сорагач, урыс булса да сөенер идем, мишәргә чыга шул, дип әйтә ди шулай. Эльвира, теге Күрмим, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Балалар бардыр бит инде. Бар, чәчләр агартып бетердем инде. Ярар. Хәзер буяп йөрибез. Чәч агару гына пүчтә коелмасын. Теге автобус дигәннән, автобуста баралар икән дә, тукталышта туктаган бер җегет кергән дә, утырып бара икән инде. Теге бара-бара сорый икән бер әбидән, әби җаным, бу автобус белән мин үзәк базарга кадәр барып җитәмме дигәч, юк, төшеп калган. Теге җегет, теге әби килеп утырган да, ә мин Аллага шөкер барып җитәм дип әйтә. Тагын мәзәкләр. Әлфия ханым. Мин авыл тормышыннан. Үзебезнең авыл тормышыннан. Теге дә карап сөйлә. Мин Бәркәтә авылыннан. Безнең Бәркәтә авылы районда 3-нче урында тора зурлыгы буенча. 30 ел буена безнең Әхмәтҗанов Әбелкәрим абый аны җитәкләде. Менә шушы РСФСРның Верховный Совет депутаты иде ул безнең. Шул вакытта ул безгә газ кертте ул. Рәхмәт яусын, урыннары оҗмахта булсын инде. Менә шул вакыттагы бер мәзәк. Безнең авылда 1000-нән артык савым сыеры гына иде. Шул вакытта ниндидер чир килеп чыккан бит инде. Хәзер сорыйлар икән инде, нишләп каян килеп чыккан? Әбелкәрим абый җыйган бит инде, белгечләрне җыйган. Бюрода утыралар икән монда хәзер. Аһа. Нишләп Минвай, безнең бит врач инде ул. Нишләп Минвай шушындый чир килеп чыккан? Нишләп маллар кырыла? Аның Нуриманович сәбәбе бер инде, муканит авыру дип әйтте ди. Бөтенесе аптырашып кала. Нинди чир дә нинди чир. Аңлатып сөйлә әле, Минвай, нинди чир ул? Тагы бер кат Минвай абзый торып баскан да, Әбелкәрим Нуриманович, мука нет авыру дип әйтте ди. Менә шушы, әйе, мука нет авыру дип әйтте ди. Менә шуннан бирле безнең авылда шушындый йөремсәк мәзәк йөри. Кемнең эшкә чыгасы килми, анарда шушы муканит авыруыдыр әле диләр халык. Менә шушындый мәзәк. Менә безгә яңа исем әле бу. Муканит. Әби белән бабай, көн, әби белән бабайлар темасына бу. Көн кичкә авышкан, көтүләр кергән, хәзер эш беткән йортта, әби белән бабай чәй эчеп утыралар икән, тәрәздән карап бит инде. Шуннан инде яшьләр клубка агыла. Яшьләр ул вакытта күбрәк булгандыр инде. Агыла инде, халык клубка агыла. И шуннан бит инде әби әйтә, и, яшь чаклар, яшь чаклар, бар иде бит безнең дә шулай яшь чаклар, картым ди. Соң ди, яшь чаклар, соң әле бит син исән, мин исән. Әйдә әле ди, искә төшереп алыйк әле син яшьлекләрне ди. Карчыгым ди. Шуннан бит инде әби әйтә, ничибезсең? Менә хәзер мин киенәм дә, матур гына киенәм дә, клуб янына китәм ди, сине көтеп торырмын ди, син килерсең ди. Бабай бит инде әби матур иттереп киендерә, хушбуйларын эчертә, бабай китә, көтә, көтә, хәзер клуб бит инде уже төн булды, клубта халык таралды, бабай өши, дыр-дыр калтырый, әбине һаман көтә, һаман көтә, не может бит килмәскә ди. Шулай иттереп бит инде бетте, иртәнге әтәчләр кычкыра, бабай өйгә кайтып керә. Кайтып керсә, тегендә әй ялы юрганнар астында әби йоклап ята икән, мыш-мыш килеп. Кайтып керә. Так, нишләп карчык килмәдең, көтә-көтә туңып беттем, ди. Әби тегеннән юрганны гына чыгара да, и, егеткәем, әти җибәрмәде шул, ди. Әбиләр дигәннән шулай ук эш әби турында минем дә искә килеп төште. Эш әби капка төбендә утыралар икән, бик матур иттереп безнең сыман. Бер әби әйтә икән, эй, ахирәткәйләр, менә мактанып китәсем килә әле. Менә 70 яшем тулды, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Менә чәчләремне бер генә тапкыр да әле кынага гына да буяганым юк, бер генә дә буямадым, хөкүмәт краскасы бер дә юк, ту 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 дип кырына төкереп куйган инде. Икенчесе әйтә икән, менә 75 яшь тула, иншалла. Әле менә тешләрем үземнеке, бер генә дә стоматологка барып, бер генә пломба да куйдырмадым. Субханалла, үземнекеләр ту-ту-ту дип төкереп куйган инде. Өченчесе дәшмичә утыра икән. Нигә мактаныр нәрсәң юкмыни дигәч, әйтмәм дә дигән идем инде, менә ахирәткәйләрем 90 яшь тула, әле мин һаман да кыз. Ту-ту-ту-ту-ту дип төкереп куйган ди. Гел әбиләр дә гел апалар. Теге ике бабай утыра икән капка төбендә. Яшь кызлар төшеп узып китеп бара икән. Берсе, эх, безнең дә шундый яшь чаклар булса, эх, шушы кызларны кочарыйк дигәч, берсе, кирәге бар. Хәзер шушыларны кочам дип әйтеп, тагын 40 ел хөкүмәткә бушка эшләргә, что ли, дип әйтә. Бер апа малаен урамга уйнарга чыгарып җибәргән, үзе керләр юа икән инде. Керләр юган да, аны инде киптерергә урамга эләләр бит ничә икән, егептә кояшта кызурак кибә бит инде ул. Керләрен элгән дә кереп киткән. Менә бер заман тоны капланып малай шуып кайтып кергән. Ни дип әйтә ди? Анда авылга чегәннәр килгән, тизрәк, тизрәк нишләргә? Эй, улым, әйтә, тизрәк керләрен җыеп алыйк дип әйтә ди. Керләрен җыеп алганнар бит инде, малай уйнарга чыгып киткән. Бер 5 минуттан кире чыгып кергән. Ни чегәннәр түгел, артистлар гына икән дип әйтә ди. Эй, алайса улым, кер җебен дә алыйк, алар андап китә дип әйтә ди. Икән күрше авылга барганнар. Ни Ралияләр авылыннан Туймәтнекеләр алар барганнар, Карамалка. Тарих. Әйе, безнең Карамал урыс авылы. Исемдә калганнар. Әйе, икәү барганнар да болар. Тегендә бит инде ниндидер бәйрәм икән. Тибеп-тибеп теге частушкалар әйтеп-әйтеп бииләр икән бит инде руслар белән бергә. Болар да икәү чыкканнар да, ике егет бит инде тегеләрнең самогонны яхшы гына капканнар бит инде. Тегендә барлыгын күреп торалар икән. Тагы бар, нидә, русларда тагы бар бит инде. Беттермичә китмибез, беттермичә китмибез дип әйтеп тибеп-тибеп бииләр икән. Тегеләр бит инде, ох, татариннар нинди әйбәт частушка әйтеп бииләр дип кул чабалар ди. Аңладыгызмы? Аңладык. Беттермичә китмибез, беттермичә китмибез. Стенада бит инде элегрәк мин эшкә кергән вакытта 80 еллар башында бөтен стена тулы иде. Анда язучылар бит инде, руслар, татарлар бит инде. Пушкин портреты эленеп тора. Бер бала керде дә, мин әйтәм, менә бу кем була, беләсеңме димен. Белми дип әйтеп беләсеңме әллә, ди бит инде миңа. Әй, мин әйтәм, кемсең бу? Кукшин, диде. Кукшин. Кукшин. Пушкинны. Әле Шупкин димәгән, ярый. Шупкин дисә дә бер нәрсә әйтә алмыйсың. Әйе, бала бит инде, бала. Безнең администрация янында бит Ленин бабай һәйкәл тора. Шуннан балалар белән кечкенә вакытта үтеп барам. Хәзер инде ни беләләр дип уйлыйм инде мин. Зур сыйндан да мәктәпкә кергән, кечкенәсе әле юк. Безнең мәрхүм ниебез бар иде, Вәләхмәт абый бар иде, мәктәп директоры. Ул инде анардан зур үскәч тә бөтенебез дә куркып дигән сүз түгел, хөрмәт йөзеннән. Без инде анардан ул грузный булырга тиеш, Вәләхмәт абый. Бик хөрмәт итә идек, урын җомахта булсын. Хәзер үтеп барабыз да бит инде. Теге беренче класска кергәннән сорыйм. Мына мин әйтәм, кызым, кара әле. Кем инде мына мин әйтәм, бу кем әле дим. Вәләхмәт бабай диде. Вәләхмәт бабай. Назлы җилләр, йомшак җилләр, туган ягыма кырында, каеннарым тезелешеп, каршы ала юлымда. Чирмешәнем, Чирмешән, туган Яшел әрәмәләреңдә шаулый сабан туйлары, күңелләрне җилкендерә тальян гармун моңнары. Чирмешәнем, Чирмешән, туган ягым, моң чишмәм, җаннарыма рәхәт була, ярларыңда йөрсәм. Яшәү көчен, сөю хисен синнән алам, Чирмешән. Кайтам алсу таңнарыңда былбыл булып сайрарга, кайтам сагынып басуларга, чәчәкле тугайларга. Чирмешәнем, Чирмешән, туган ягым, моң чишмәм, җаннарыма рәхәт була, ярларыңда йөрсәм. Яшәү көчен, сөю хисен синнән алам, Чирмешән, синнән алам, Чирмешән, синнән алам, Чирмешән. Тәския Кәримова, ай, әйбәт кенә булсын, супер! Вот! Рәхмәт, бу бөтен халыкка бүләк. Капка төбен ямьләп шундый матур җыр, туган якны данлап. Рәхмәт бик зур. Монда шундый бик кирәкле әйбер, борынгы әйбер. Бу менә һәркем үзен белгәннән бирле ата-бабалары, бабалары, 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 кодалар, кодагыйлар, кодагыйларның кодагыйлары. Менә бу бөтен кешедә дә булган име? Ул бар бүгенге көндә дә бик кирәкле әйбер. Ул берәү булырга мөмкин, икәү булырга мөмкин, өчәү булырга мөмкин. Төрле зурлыкта, төрле формада. Кем әйтә, бу әйбер шуңа була. Бу бик кирәкле әйбер. Монсыз яшәп булмый. Хәзерге вакытта бигрәк тә. Ашый торган. Ага. Һәркемнең кесәсендә дә бар, сумкасында да бар, бөтен җирдә, машинасында да бар. Нәрсәсе әле теге, багажник. Багажникта да була, бөтен җирдә дә була. Акча. Көзге. А? Көзге. Юк. Ручка. Юк. Хәтта аның һәрберсенең әле, менә һәрберсенең име, менә шундый ноктасы була. Име. Менә шундый кекри-бекри, шундый сырлары була. Ыргакмы ни бу? А? Менә якын, якын, ай, якын киләсең. Алка. Әле ул запаста да була. Запаста да була ул, запаста, запаста була. Ачкыч? Запаста була. Тегермәч дә. Тагын нинди вариантлар бар? Ачкыч. Уйлык инде. Юкмы? Ачкыч. Запасы да бар. Уйла, кызлар, уйла. Тагын әйтәләр берәр нәрсә? Подсказка. Ул бәләкәйме зурмы? Бәләкәйме зурмы? Бүлешеп буламы? Менә Аларда булмаган бит ул. мондые да була, мондые да була, менә чаклысы да була. Шырыфмыни? А? Нәрсә? Шырыфмы? Нәрсә ул шырыф? Болт. Адам димәкче була. Самари, самари, самари. Белгән сүзләр, нәрсә ул шырыф? Бу белән ни керешә? Әйт әле нәрсә ул шырыф? Шырыф ди, шырыф. Ә, шырыф! Ф, шырыф. Мишәрчә, мишәрчә әйтте ул. Шырыф диде, мишәрчә. Алар йорт төзеделәр. Йорт төзеделәр, шуңа күрә җирәгенә. Ул йортка иң кирәкле әйбер. Ыргаклы дисез бит әле. Ыргаклы дидегез бит әле сез. Ыргаклы нәрсәсе ул? Элгеч, что ли? Ыргак нәрсә теге, ниме? Юк. Элгеч түгелме? Тукта әле телевизор. Нәрсә? Дого микән дигән идем. Юк инде, Юк. күп запаска да була ди. Юк. Догоны да запасы бар. Юк. Багажникта йөрми бит. Багажникта. Так. Багажникта ди бит. Әлфия, синең вариант. Су. Мин көзгә дигән идем дә булмады Юк. бит инде. Рәйлә. Рәйлә. Ой, бер нәрсә дә башка килми әле Илдар. монда ундай әйбер. iPhone 13. Нәрсә Боргышлы булган? түгел. Бу бит әле элек тә булган ди. Элек тә булган. Мин башыма килми. Элеккеге Тәзкия. заманда да. Судыр бу. Айнур. Мендәр. Әлфия. Йокы чүлмәге мендәр диме? Юк, юк. Әлфия, әйт! Син моны әйттең! Ачкычмы? Ачкыч. Ачкыч дидең бит инде! Эх! Мин дә әйттем бит бара. А? Мин дә теге ачкыч дисә, мин ачкыч дидем үзебезчә, Не, ачкыч. ул, аны бит инде, җәмәгать, аны, ул бит әллә кайчан әйтеп куйдым. Мин әле мен юри генә суздым моны, бер дә фалан шуннары. Рәхмәт, якташым. Менә ачкыч! Әйе. Җаза! Җаза! Каршы ала мине колач җәеп, бай тарихлы гүзәл Чирмешән. Бәйрәмебез мөбарәк булсын дип, якташларым белән күрешәм. Яңгырасын бүген дәртле җырлар, моңлансыннар күңеле тулганнар. Бәйрәм белән котлыйм сезне, дуслар, бәйрәм белән сезне, туганнар. Яңгырасын бүген дәртле җырлар, моңлансыннар күңеле тулганнар. Бәйрәм белән котлыйм сезне, дуслар, бәйрәм белән сезне, туганнар. Каршы ала салкын чишмәләрең, каршы ала матур урамнар. Сиңа кайтам чөнки бабайларым шушы җирдә оя корганнар. Яңгырасын бүген дәртле җырлар, моңлансыннар күңеле тулганнар. Бәйрәм белән котлыйм сезне, дуслар, бәйрәм белән сезне, туганнар. дуслар. Ох, Альфия! Менә горурланып утырдым шушылай. Но барлы мишәргә әйләнеп беткәнсең. Зур итеп рәхмәт. Такмаклар! Тарт гармуныңны! Казаннарга килдек әле, Җәвит чакырып китерде. Җырлап, биеп, уйнап, көлеп җиңелде күңелне. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Җәвиткә митәште бүген капка төбенә безне. Җырлагыз да, биегез дә, күңелгез керсен. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Чирмешәннәр уңган халык сынатмабыз бүген дә. Мишәннәрнең данын яклап. Әй, әй, әй. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Ясәгемнең исемнәре мин белми, шундый күңелле урыннан бер дә кайтасы килми. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Машина, машина, машина мае белән Җәвит абый җырлар әле үзенең җае белән. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Алай итәргә кирәк, болай итәргә кирәк. Җәвит абыйга рәхмәт әйтеп, дәвам итәргә кирәк. Сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, Сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Әйдәгез әле биеп алыйк алып. Кар кызыдай килдең, төшләремә кердең, коткаручым булып нигәдер. Елмай әле тагын, дөньяның шат чагын, минем дә күрәсем киләдер. Елмай әле тагын, дөньяның шат чагын, минем дә күрәсем киләдер. Рәзиф Гилфанов! Тәмле әйбер күп булмый ул. Менә бит, менә көрәшчеләр дигәннән Татарстанның халык артисты Фил Усманов бар. Менә хәзер Рәзиф Гилфанов барлыгын да беләбез. Җырлый, көрәшә. Афарин! Туйганчы сөяле, иркәм мине, туйганчы сөяле бер назла. Сөю хисем язгы ташкын сыман, мәхәббәттә янам бу язда. Син кабыздың күңел түрләремә, син кабыздың сөю учагын, нурга күмдең тормыш юлларымны. Миңа ачып кайнар кочагын. Син кабыздың күңел түрләремә, син кабыздың сөю учагын, нурга күмдең тормыш юлларымны. Миңа ачып кайнар кочагын. Сөю кочагында озак калыйк, калыйк бүген, калыйк иртәгә. Үзеңдәге кадер көтәсеңдер, кочып сөеп ярат иркәлә. Син кабыздың күңел түрләренә, син кабыздың сөю учагын, нурга күмдең тормыш юлларымны. Миңа ачып кайнар кочагын. Кабатлансын җаным, назлы язлар, кабатлансын шундый иртәләр. Гомер буе яз назлар безне искә алган саен иркәләр. Син кабыздың Күңел түрләренә, син кабыздың сөю учагын, нурга күмдең тормыш юлларымны. Миңа ачып кайнар кочагын. Син кабыздың күңел түрләремә, син кабыздың сөю учагын, нурга күмдең тормыш юлларымны. Миңа ачып кайнар кочагын. Нурга күмдең тормыш юлларымны. Миңа ачып кайнар Чирмешән районыннан килгән кунаклар белән саубуллашабыз. Киләчәктә дә күркәм матур очрашулар насыйп булсын. Без сезне яратабыз. Сез капка төбен яраттыгызмы, юкмы? Бик яраттык, рәхмәт. Әйдә бүгенгә саубуллашабыз. Исән сау булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз, хушыгыз. Без сезне яратабыз, кул болгыйбыз. Менә шулай.